إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Ғаламнарны юктан бар кылып, безне үзенең шиксез ниғмәтләрендә яшатучы Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып килгән. Сөйкле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламы һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәр кайсыгызны тақвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз, аның әмерләрен тиешенчә үтәгез, аның тыйганнарыннан тыелыгыз. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ey iman китергән бәндәләр, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Хакыйкый тақвалык белән тақва булыгыз. Һәм мөселман булмаган хәлдә, үзегезнең мөселманлыгыгызны төзәтмәгән хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Газиз кардәшләрем, Раббыбыз Аллаһ безне өммәтләрнең иң хәерлесе итте. Безгә үзенең иң хәерле булган ахыр мөрәҗәгате Кур'ан Кәрим китабын иңдерде. Аллаһ Кур'ан турында Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: Я әйюхан нас قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. Allah Teala aytты: Ey кешеләр диде, килде сезгә Раббыгыздан вагаз, Раббыгыздан насихат килде, дәрес килде. Һәм монда сүз Кур'ан турында бара. Чөнки Кур'анның максаты ул безне вагазлый. Аллаһ безне шушы Кур'ан белән вагазлый. Һәм шушы Кур'ан, Аллаһ Тәгалә әйтте, шифаул лима фис-судур, күңелләрдә булган, кешеләрнең күңелләренә үтеп кергән ширләрдән, авырулардан шифа диде. Аллаһ кешенең йөрәген Кур'ан белән давалый. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтте, бу һидаят диде. Кешеләрне туры юлдан алып бара торган һәм рәхмәт диде. Һәм булар барысы да мөэминнәргә диде. Ягъни бу Кур'анның вагазлары үтә калбендә иманы булган кешеләргә. Кур'анның вагазлары, Кур'ан шифа булып тора. Аллаһның хидаяты һәм рәхмәте булып тора калбендә иманы булган бәндәләргә. Әйе җәмәгать, вагаз Кур'ан ул. Шифа, нәрсәдән шифа? Адәм балаларының йөрәкләрендә булган күферлекләреннән шифа. Икейөзлек, мунафиклык авыруыннан шифа. Җахилият калдыкларыннан шифа. Чөнки без сезнең белән урамнан мәчеткә кирдек тә 30, 40, 50, 60 ел урам тәрбиясе белән, җахилият тәрбиясе белән сугарылганнан соң, ягъни сеңдергәннән соң без килдек мәчеткә. Кемдер исемен дә алыштырды. Әлхәмдүлилләh, сакалыбызны да җибәрдек, түбәтәйне дә кидек, мөслимәгә яулыкны яптык. Ләкин җахилият, ничә дистә ел җыелган сеңгән җахилият кыйманың теге ягында калдымы? Юк, ул ияреп керә. Һәм ул һаман безнең белән яши. Шуңа күрә без Кур'ан белән вагазланып, дини гыйлемнәр алып, шушы җахилият
калдыкларыннан арынырга, тазарынырга тиеш. Коръан ул шифа, көнчелек авыруыннан, тәкәбберлектән һәм башка бик күп булган калып авыруларыннан. Коръан ул хидаят, Аллаһының ризалыгына алып бара торган, Аллаһының рәхмәтенә алып бара торган, Аллаһының җәннәтенә алып бара торган. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә булган шушы зур бүләге Коръанны искә алганнан соң әйтте: "Кул бифадлиллаһи ва бирахматиһи фабизалика фальяфраху хува хайрун мимма яҗмагун" диде. Әйт диде: "Бу Аллаһның фазиләте, ягъни сезгә булган юмартлыгы, Аллаһның фазиләте һәм рәхмәтедер" диде. Менә Аллаһның ниғмәте безгә. Менә Аллаһның безгә булган юмартлыгы. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Фабизалика фальяфраху. Алар ди, кемнәр шушы Коръанны алдылар, шушы Коръан өммәте булдылар, алар шушыңа сөенсеннәр ди. Пускай этому они радуются ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Шушыңа сөенсеннәр ди. Хуа хайрун мимма яҗмагун ди. Һәм бу ди, аларның тырыша җыйган байлыкларыннан, җыйган мал-мөлкәтләреннән күпкә хәерлерәк ди. Күпкә хәерлерәк диде. Субханалла җәмәгать. Карагыз, без кешенең табигаты безгә. Әгәр дә без дөньяда ниндидер ниғмәткә ирешергә теләсәк, biz ул ниғмәтне алу өчен бик күп тырышлык куйсак, бик күп көч түксәк, бик күп сабыр итсәк, һәм шуннан соң гына бу ниғмәткә ирешсәк, карагыз, без ничек сөенәбез. Карагыз, без ничек шатланабыз. Безнең шатлыгыбыз йөзебезгә чыга. Безнең сөенешебез, шатлыгыбыз сүзләребездә чагыла. Һәм без моңа бик куанабыз, җәмәгать. Ләкин нәрсәсең ул матди байлык? Нәрсәсең ул дөнья байлыгы, дөнья ниғмәтләре? Аллаһның безгә бүләк итеп биргән хидаяты янында, туры юл янында, Аллаһның безгә индергән Коръаны янында, йөрәкләребездәге иманыбыз, таухидыбыз янында, исламыбыз янында 5 вакыт намазың бар. Әллә ул дөнья байлыкларын, дөнья шатлыкларын чагыштырып була шушы намаз шатлыгы белән? Аллаһ Тәгалә кемнеңдер анда ризыгын алган ди бераз. Кемнеңдер саулыгын алган ди. Субханалла, бигрәк авырында. Кемнеңдер анда намазын алган ди. Ансын ишетмәдегезме? Кемнеңдер Аллаһ иманын алган ди. Ансын ишетмәдегезме? Кемнеңдер Аллаһ җомгасын алган ди. Менә шунысы кайгы түгелме, җәмәгать? Шуңа күрә кай вакыт дөньяда бер ниғмәткә ирешим дип тә ирешми калсагыз, шатланыгыз. Аллаһ иманыгызны алмаган. Аллаһ намазыгызны алмаган. Аллаһ Коръаныгызны алмаганга. Шуңа күрә, җәмәгать, Аллаһ Субханаху ва Тәгалә биргән шушы рухи ниғмәтләр янында ниндидер матди ниғмәтләр алар чагыша алмый. Ләкин сорау, кайсысына ирешкәч күбрәк сөенәбез? Кибеттәге бүген выручка яки кафеда выручка күп булганга күбрәк сөенәбезме? Әллә бүген әлхәмдүлилләh 5 намазымны укыдым. Әлхәмдүлилләh бүген җомгага баралдым. Аллаһ мине насип итте. Әлхәмдүлилләh уразамны тоттым. Кайсысына күбрәк сөенәбез? Үзебезгә сорау бирик әле. Бит Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Фабизалика фальяфраху ди. Менә моңа сөенсеннәр алар ди. Аллаһның сезгә Коръаны килгәнгә, вагазы килгәнгә, йөрәгегездә иманыгыз булганга, намазыгыз булганга, менә шуңа сөенсеннәр ди. Хуа хайрун мимма яҗмагун ди. Һәм бу алар җыйган нәрсәләрдән хәерлерәк бит ди. Хәерлерәк бит ди. Шуңа күрә без, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһның шиксез ниғмәтләрендә, без мөселманнар
иман ияләре, намаз ияләре, Аллаһның шиксез нигъмәтләрендә без. Һәм күп кенә кешеләр Аллаһ безнең өстебезгә биргән шушы фарызлар, булсынмы ул намаз, булсынмы ул ураза, булсынмы ул закат, булсынмы ул хаҗ һәм башка шундый бөек вазифаларыбыз бар. Еш кына без аны үзебезгә йөкләмә, обязательство дип карыйбыз. Мәшәкатьле. Инде мәшәкатьсез булмый. Бит ул җәмәгать асылда ул нигъмәт. Намаз ул обязательство гына түгел. Намаз ул сиңа Аллаһның нигъмәте. Синең ураза тота алуың ул мәшәкать кенә түгел, туктале. Ул сиңа Аллаһның зур бүләге. Синең хаҗга баруың ул ниндидер мәшәкать кенә түгел, расход кына түгел, ул синең теге бюджетыңда. Саный бит бөтен әйберне санаучы. Ул сиңа нигъмәт. Ул сиңа нигъмәт, кемдер бара алмый акчасы синекеннән 1000 тапкырга күбрәк булып та. Шуңа күрә җәмәгать, газиз дусларым, менә безгә ярты айдан килә Аллаһның зур нигъмәте. Аллаһның зур бүләге килә безгә. Бийек Коръән ингән. Ни өчен Коръәннән башладым сүзне? Бийек Коръән ингән Рамазан ае. Аллаһ безгә шушы айны игълан иткәндә Коръәндә. Иң беренче Рамазан ае диде. Һәм нәрсә диде? Бу айда Коръән ингән диде. Шахру Рамадан аллази унзила фиһи ал-Коръән. Рамазан ае бу айда Коръән инде диде. Бакара сүрәсе 185 аят. Шахру Рамадан аллази унзила фиһи ал-Коръән. Рамазан ае иң беренче нәрсәне әйтте. Бу айда Коръән инде ди. Худал линнас. Бу Коръән кешеләрне туры юлдан алып бара. Ва баййинатин минал худа вал фуркан. Һәм бу кешеләргә аңлата, Аллаһның динен аңлата. Халал белән харамны аера, күфрлек белән иманны, таухид белән ширкне, хакыйкый гыйлем белән җахилиятне аера. Иң беренче Аллаһ Тәгалә бу айда Коръән ингән диде. Субханаллах. Күзләрегезне ачыгыз, кардәшләрем. Субханаллах, уйлагыз. Аллаһ үзенең иң изге китабын Коръәни Кәримгә кадәр нинди китаплар, нинди сахифәләр, нинди вахиләр ингән булса, галимнәр әйтте, бөтенесенең эчтәлеген Коръән үзенә җыйды ди. Все, что было ниспослано до Корана, со дня сотворения Адама и до пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, все небесные книги, содержание абсолютно всех небесных книг, все ценные назидания, все драгоценности, которые были в этих писаниях, в этих откровениях, ученые сказали, Коръән вобрал в себя. Все в Коране есть. Шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, иң изге китабын Аллаһ иңдерде иң изге фәрештәсе аша. Кешеләрнең иң изгесенә түгел, мәхлукларның иң изгесенә. Сөйкле пәйгамбәребезнең дәрәҗәсе фәрештәләрдән зур. Иң мәхлукларның иң изгесе кабул итте. Һәм Коръән ингән ай иң изге ай булды. Коръән ингән төн иң изге төн булды. Коръән ингән җирләр дөньяда иң изге җирләр булдылар. Шулаймы? Коръәнне иң беренче Коръән мәдрәсәсенә килеп утырган сахабалар буыны кешелек тарихында иң изге буын булды. Һәм иң изге өммәт бүтән өммәтләрнең дә ул Коръән өммәте булды. Менә нәрсәгә мөселман сөенергә тиеш. Менә нәрсәгә шатланырга тиеш хак иман иясенең күңеле. Фабизалика фальяфраху. Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Менә шушыңа сөенсеннәр диде. Аллаһу акбар. Аллаһ бийек. Кашандыр изге Рамазан айының һәр кичендә җир өстенә Җәбраил килә иде. Һәм ул үзенең каршына сөекле пәйгамбәребезне утыртып, һәр кичне аңа Коръән өйрәтә иде. Карагыз, изге Рамазанның һәр төнендә сөекле пәйгамбәребез шәкерт булып утыра. Җәбраил каршында һәм Җәбраил аңа
Qur'an dərslәре бирә иде. Сөйкле пәйгамбәребез шушы Qur'an дәресләреннән уянып, канатланып чыга иде һәм үзенең сахабаларын җыеп шуларга дәрес бирә иде. Шуларны Qur'анны яраттыра иде. Qur'анга аларны чакыра, Qur'анга инди иде. Һәм җәмәгать Qur'ан өммәте менә шушы айда Qur'анга булган мәхәббәтләребезне яңартырга кирәк. Инде кемнеңдер күгәреп барган күңелләрен Qur'ан белән яңадан шул күгәрекләрне сөртергә кирәк, чистартырга кирәк. Менә үзелеп барган җипләрне тагын бәйләп, ныгытып куярга кирәк. Азиз кардәшләрем, әзерләнегез. Көн тәртипләрегезгә, төн тәртипләрегезгә планнарыгызны кертегез. Мин бу айда күпме вакытымны Qur'анга бирәчәкмен. Үзегезгә максатлар куегыз. Сахабалар изге Рамазанда Qur'anга бош аяк шумалар иде. Теге аквалангист дайвинг белән заниматься итәләр бит. Менә снаряжениене киядә, все я погружаюсь бит. Все киттем мин ди. Юк. Сахабалар Qur'анга кирип китәләр. Qur'ан дөньясына кирип китәләр иде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Абдулла ибн Амрга насихат итеп нәрсә диде? Һәр 3 көн сайын Qur'ан укып чык диде. Һәр 3 көнгә бер мәртәбә Qur'анны укып чык диде. Шуңа күрә сахабаларның кайберләре Qur'анны 3 көнгә бер укып чыктылар. Кайберләре атнага бер мәртәбә укый иделәр. Кайберләре 10 төндә укып чыктылар, ягъни бер айда 3 мәртәбә укып чыктылар. Шулай хатым кыла иделәр. Һәм әйтәләр, имам Абу Ханифа хәзрәтләре, имам Шафиғи хәзрәтләре Рамазанда бер көнгә Qur'анны 2 тапкыр укып чыгалар иде. Ягъни Рамазан биткәнче Qur'анны 60 мәртәбә хатым кылалар иде. Кайбер мәчетләрдә Qur'ан чыгабыз дигәч, җылый башлыйлар. Нәрсә Qur'ан хабыз бигрәк авыр бит. Бигрәк мәшәкатьле бит. Biz Әбу Ханифа мәзһәбендә. Әбу Ханифаның кара ayına 60 мәртәбә Qur'ан укып чыкканын, аннан сөйләрсең. Әйе, монда 27 кичтә, 30 кичтә бер Qur'анны тыңлап чыгарга безнең хәлебез булмаса, без ничек Qur'ан өммәте булыйк ди җәмәгать. Ул бит нинди бәрәкәтле замансыз Әбу Ханифа белән Шафиғиның эше булмаган дисезме? Гаиләсе булмаган дисезме? Булган, гаиләләре дә булган, балалары да булган. Ләкин шундый бәрәкәтле вакытлар булган. Шундый бәрәкәтле кешеләр булган. Эшләрендә эшләгәннәр, гаиләләрендә караганнар, балаларында тәрбияләгәннәр, гыйбадәтендә кылганнар. Шуңа күрә бүген безгә аны күз алдына да китерергә авыр. Ничек инде бер айда 60 мәртәбә Qur'анны укып чыгарга була. Шуңа күрә җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безне бу китапның өммәте итте. Шуңа күрә без Qur'ан өммәте Qur'anны укысын диде. Мәгънәләре хакында уйлансыннар диде. Хөкемнәре белән яшәсеннәр диде. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, кыямәт көнендә менә синең үстергән балаң сиңа артын куеп качып китәчәк. Сине тудырган атаң, юк, миндә синең кайгың түгел дип әйтәчәк. Пәйгамбәрләр үз каршына килеп баскан Ибрахим, Муса алейхиссаламнар иң хәерле, иң дәрәҗәле затлар, өммәтләре килгәч нәрсә дип әйтәчәк? Юк, минем үз кайгым дип әйтәчәк. Менә шунда Qur'an күпме мөселманга шафагать кылачак. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, кыямәт көнендә ураза һәм Qur'an адәм баласын яклаучы булырлар ди. Ураза әйтерде, я Раббым, бу бәндәнең көндезләрен мәхрум иттем, ризыктан һәм судан ди. Раббым, мине яклаучы ит әле, яклыйм әле шушы бәндәне дип әйтерде. Шуннан соң Qur'an әйтерде, я Раббым, төннәр буе йоклатмадым мин аны. Ул мине укыды. Шуңа күрә кабул ит минем яклавымны, шафагатымны дип, Аллаһ Тәгалә ураза белән Qur'анга шафагат кылдыртачак. Шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, әйдәгез, әзерләник Qur'an аена. Һәркем үзенең бүгенге Qur'an белән булган дәрәҗәсен карасын.
Кемдер, әлхамдулилля, Коръәнне бик яхшы укый. Ул үзенә максат итеп куйсын, Коръәнне укып чыгарга. Кем инде ничә тапкыр укыр, ансын үзе карасын. Кемдер, бәлки, әле һаман хәрефләрне белмидер. Җәмәгать, менә иртәгә Путин әйтә икән, бөтен зур җитәкчеләр Рәсәйдә инглиз телен, вообще Кытай телен белергә тиеш дип. Кем Кытай телен белми, берсе дә эшләми дип. Бер репетитор калмаячак. Бөтенесен нанимать итәчәкләр. Эштә калыр өчен бөтен әйберләрен бирәчәкләр. Без арабызда бар 5-10 ел намаз укучылар. Һаман 28 хәрефне өйрәнә алмыйбыз. Шул хәтлек авырмы исең? 28 хәреф кенә бит ул. Аның күп 3-4 хәреф ноктасы белән генә аерыла. Аның бер нәрсәсе юк. Бер нәрсәсе юк аның Коръән өйрәнүнең. Шуңа күрә өйрәнергә кирәк. Максат итеп куйсын үзенә. Мин Рамазанда укытучыны бүген эзләсен. Бүгеннән башласын. 3 тиен акчасын жәлләмәсен, өенә китереп банда, мәчеткә барып, куйсын үзенә максат, кулына китап алсын, мугаллим сәнин алсын, башкасын. Ләкин максат итеп куйсын. Мин бу айда Коръәнне, гаиптә мин Коръән укыячакмын дисен. Һәм укысын. Шуңа күрә төзәтик араларыбызны Коръәнгә якынаяк. Чөнки бүген бөтен безнең мөмкинлекләребезгә. Карагыз сахабалар. Алар бит, аларның кулларында мусхаф булмаган. Сез уйлыйсызмы, безнең кулыбызда булган мусхаф аларның кулында булганмы? Юк, Коръән җыелмады сахабалар вакытында. Алар күтәреп йөрделәр бер аят. Менә мондый кагазлар булдымы? Юк, булмады. Алар ташларга яздылар аятларны. Алар яздылар тиреләргә. Алар яздылар яфракларга, агач кайырларына яздылар. Шуңа күрә алар Коръәннең түгел, һәрбер аятның кадерен белделәр. Шуңа күрә Раббым Аллаһ безгә дә шушы изге айларда Коръәнгә булган мәхәббәтебезне, Коръәнгә булган мөнәсәбәтебезне төзәтергә, ныгытырга һәм безне Коръән өммәте булып, Коръән белән вагазланып яшәргә насыйп итсен. Баракаллаһу лана ва лакум фил Qur'анил азим. Ва нафa'ана бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал ғафурур рахим.